Xayrli kun, hürmetli radyo tыңлаучыларыбыз. Әдәбиятыбыз сәхифәләре дигән циклдан чираттагы тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген без сезнең игътибарга язучы Фирүзә Җамалетдинованың Яралы күгәрчен дигән хикәясен тәкъдим итәбез. Әсәрне Татарстанның халык артисты Тәлгать Хаматшин укый. Ул, ачкычларын шалтыр-шалтыр китереп, өйенең тимер ишеген ачып керде. Борнына ялгызлык исе килеп бәрелде. Монысын ир айыра белә иде. Дөньядагы бер генә искә дә охшамаган шул ул. Йорт ияләре белән исәнләште. Җавап кайтаручы булмады. Өйдә гүя тынлык яши иде. Тынычсыз тынлык иде бу. Хатирәләр яши иде. Ир киемнәрен салган арада дивардагы фоторәсемнәргә күз төшерде. Аңа елмаеп карап торган сурәтләр фатир өчен тулыландырып җибәргәндәй тоелды. Кызым, дип эндәште ул шыпырт кына. Һәм үзенә елмаеп карап торган фоторәсемне бармак очлары белән сыйпады. Кызының тавышын ишеткәндәй булды. Күз алдында әллә ниләр бутала башлады. Кешеләр, юллар, машиналар һәм ап-ак күгәрчен. Мизгелләр. Бүтән хыялларыңны үзгәртеп, кирегә бурып куярга да сәләтле шулалар. Алга карап барган җиреңнән капма каршы якка, кирегә таба юл алганыңны сизми дә каласың. Мизгел эчендә булды ул хәлдә. Тигез генә җилдереп барган шәпкә әллә нинди көч машинаны читкә алып атты. Монысын ул аңышмый да калды кебек. Күзен ачканда кызы белән икесе дә йөзтүбән саклану кайышларына эленеп торалар иде. Хәзер кызым, курыкма яме, дип сөйләнде ир. Хәзер үзем ычкындырам мин сине, курыкма түлке. Ул башта үзен кыллыктан коткарды да, кызын сыңар кулы белән тоткан кийинчә кайышын ычкындырды. Һәм ачык тәрәзәдән ипләп кенә чыгарып җиргә бастырды. Аның артыннан үзе үрмәләде. Куркудан катып, аптырап калган бала, өч тәгәрмәче өскә әйләнеп яткан машинага төбәлеп, кинәт елап җибәрде. Дүртенче тәгәрмәч юл буендагы каенлык янәшәсенә үк барып яткан иде. Ир кул аркасы белән кызның күз яшьләрен сөртте. Бала әтисенең бармакларын чытырдатып кысты да, нибары бер җөмлә әйтте. Әтием, әйдә Казанга, әнием янына, җәяүләп кайтып китик. Һәм ул коңгырт күзләрен әтисенә юнәлтеп, тагын да кычкырыбрак елый башлады. Кайтырбыз, кызым, кайтырбыз, дип сөйләнде ир, баланы юатырга теләп. Тик син курыкма, яме. Хәлнең шактый кискенләшкәнен тоеп, аны бераз йомшарту йөзеннән ул бу нәни җан иясен алдарга мәҗбүр иде. Ышанычлы дустын, машинасын ничек юл кырыенда ташлап китеп булсын соң? Хәер, бик үк ышанычлы да булып чыкмады әле ул. Ир шулай уйлады. Ул багажнигыннан башларына быжыралар тагылган буксирны тартып чыгарды. Аны бамперның элмәгенә үк эләктереп куйды. Мөгаен, рәтләп тә булмас инде моны, дип фикер йөртте. Ә еракта таң кыелып килә. Аның офыклардагы сүрән яктылыгы һәлакәтле юлга таралып төшә. Кызның битендәге күз яшьләре энҗе чык бөртекләридәй җем-җем итеп ялтырап куя иде.
Ни дип шушындай зур юлга алып чыгып китте соң әле ул кызын? Әйе, Мәскәү күрсәтәсе килде. Укырга бара бит инде бу көздә. Мәктәптә укытучы сочинение яздырмый калмас. Бәлки әле телдән генә дә сөйләтер. Әти-әниләрегез белән кайларда булдыгыз дияр. Минем әтием безнең белән яшәми дип басып торсынмы бала? Юк. Мәскәүне булса да күрсәтеп әйләнер. Ничә еллар буена зур юлларда йөргән кешегә ни тора инде башкалага барып кайтуы? Аның каравы, кызының да күңеле булыр. Яхшы карап йөрт. Балагын әле ул. Алып чыгып киттем дигәч тә дөньяңны онытма, диде хатыны кыркугына. Кызын үзе китерде ул әтисе янына. Хәер, кыз әтисе өчен хөрмәт ише кебек үзәктәге кадерле зат шул. Шуны гомергә аңламады хатыны. Аннан исәпләргә салсаң, ул җир шарын ничә кабат әйләнеп чыгарлык юл үтте икән? Күптер. Һәм менә ярты юлга килеп җиткәнче үк алар кире борылдылар. Яхшы кешеләр очраса да, машинаны төзәтеп тәртипләп юлга чыгарып куйсалар да, аңа ышаныч аз иде. Хәер, буксирның кирәге чыкмады чыгуын. Язмаган булган күрәсең, дип кабатлады ир шыпырт кына. Бу аның гел әйтә торган җөмләсе иде. Ул барып җитмәгән берәр урын бар микән Россия илендә? Хәтта якындагы чит илләргә дә барыштыра бит. Әттерәлеп кенә торган Мәскәүгә җитеп булмады. Язмаган дими, тагын ни дисең инде? Ир шушы җөмләне беренче кат әйткән мәлен исенә төшерде. Бәлки әле ул чакта ук телгә кертәсе калмагандыр. Әйткән сүз үрчемле була ди бит. Бер үрчи башласа, таракан күк бөтен дөньяңны басып ала ди. Ул язылышу тантанасын күз алдына китерде. Таныш, җанга якын йөзләрне кабат хәтерендә барлап чыкты. Юнас, нишлисең син? Дигәннәрен ишетте. Кемдер сызгырды да бугай әле. Тик балдакны ул кәләшенең сул кулының атсыз бармагына киертеп өлгергән иде инде. Кәләше дә елмаеп, сул кулын сузып торуын белде. Уң кулга кидерт, дип кычкырды кайсыдыр. Тик соңрак искәрде шул. Икесенең дә йөрәген ниндидер ят, салкын бер уй чеметеп үткән иде инде. Яңадан балдакны салдырып уң кулга кидертү мәленең рәхәте дә, яме дә качкан иде. Шунда ул беренче тапкыр эчтән генә язмаган күрәсең, дип әйтеп куйды кебек. Кояш инде сөңге буе күтәрелгән. Кабинага да аның җылы нурлары үтеп кергәндәй тоела. Җәйнең көзләргә авышкан чыры үз хәсиятләре белән яши. Алтын буявын бөтен җиһанга тарата. Басуларда инде игеннәрне кешеләргә салып яталар. Мондый чырны машина йөртүчеләр аеруча ярата. Чөнки алай-булай юлда туктап калырга туры килсә, комбайнчылар да, тракторчылар да ярдәмнәреннән ташламый. Бер тапкыр ул кышын батып калган иде шулай. Ничектер җир катканчы кар яуып китте. Ир машинасы белән төзелешкә кирпич илткән иде. Көн аяз, юллар коры булганга җайлы гына керделәр. Шуңа чыгу турында уйламады да. Төзүчеләр кирпечләрне бушатып бетергәнче, җепшек кар бөтен юлларны томалап куйды. Тәгәрмәчләр бер урында әйләнеп тик тора. Машина бер карышта алга китә алмады. Ул иске костюмын тәгәрмәч астына ташлап карады. Тик тәгәрмәч аны кире әйләндереп чөеп кенә атты.
Аннан иске халатлары тәгәрмәч астына төште. Берсенең дә файдасы булмады. Ахырда жүнле кешеләр, дөресрәге, бер тракторчы очрап, тарттырып чыгарга туры килде. Әти, күгәрчен, ак күгәрчен. Ир үзе дә ерактан ук күреп килә иде. Ул тормозга басып тизлекне киметте. Ак күгәрчен сыңар канатын салындырып, юл кырыенда ук утырып тора. Кыз кабинадан сикереп төште дә, нәни кулларын уйнаткалап күгәрченгә үрелде. Кыш башта канатларын җиргә суга-суга талпынып карады. Аннан үзенә сузылган кулларының җылысын тоепмы, әллә артык барырга хәле юклыктанмы, йомгак та йомарланды. Башын кыйгайтып, әле кызга, әле аның әтисенә текәлде. Үзе кузгалмады да. Аның канаты сынык, сыңар күзе чукылган иде. Туй күгәрчене бу, кызым, диде ир балага таба борылып. Туй? Нигә соң ул үзе генә? Алар мөгаен бер-берсен югалтканнардыр, кызым. Югалтканнар? Күктә дә югалтышырга мөмкин микәнни, әтием? Кыз бу җөмләне нәкъ олы кешеләрчә әйтеп әйтте. Ир кызын андый ук тирән уйларга сәләтле дип башына да китергәне юк иде. Шунлыктан ул тәмам сүзсез калып, кызга күз сирпеп алды да, шүгәләгән җиреннән кузгалып, машина ишеген ачты. Утыр, кызым. Кыз ак күгәрченне күкрәгенә кысып, әтисенә ялгарулы карашын төбәде. Үзебез белән алыйк инде, әтием. Алабыз, әлбәттә, кызым, алабыз. Аны даваларга кирәк. Оша да алмый бит мискенең. Ир язылышу тантанасыннан соң учларыннан нәкъ шундай аппак күгәрченнәр очырып җибәрүләрен исенә төшерде. Ничек тантаналы төс керткәннәр иде алар туйга. Бөтен урамны яктыртып җибәргәннәр иде. Ул чакта күгәрчен язмышы турында кем генә уйласын икән соң. Мәхәббәт куеныннан очып күккә күтәреләләр дә, җиргә ничек килеп төшкәннәрен дә белмиләрдер, күрәсең, бахырлар. Әтием, аның канатын кем сындырган? Давылдыр мөгаен, кызым. Кыз кошның бер якка салынып торган сынык канатын сыйпап куйды. Аның күзен кем чукыган, әтием? Җилдер мөгаен. Җилнең томшыгы юганың, әтием, чукый да белми. Кыз әтисенә үпкәле караш ташлады. Үзе сөйләнде. Без сине даваларбыз, кызчыгым. Минем әле шәһәрдә әнием дә бар. Табиб ул. Күзләреңә дару сөртер, канатларыңа да. Ир рульне кысып тоткан кийинчә, юлны йотып барган машинасыннан бер мизгелгә айрылып, кызы ягына борылды. Бәхетле парлар кулыннан очкан кошчык түгелдер шул бу, дип уйлап куйды. Бәхетле булырга язмаса, кыш кийинчә дә бер ни кыла алмыйсыңдыр. Язмаса. Ир яна бәхетле чакларын күз алдына китерде. Берәү дә шул хәтле чыгымнар күтәреп айрылышырга дип иләнешмидер. Ә менә язмаса. Туйдан соң алар Юнысның туган авылына кайттылар. Әниләре улының бәхетенә куанып елады да елады. Үзе каструль тутырып итле аш салды. Токмач басарга әзерләнде.
яш килен тасқа тутырып мунчага кирип уарга китте. Кыш яш киленнең аяк астына әйтерсең аппак мендәр салган. Талгын гына җепшек кар ява. Бакча артындагы мунчага гүя мамык мендәрләргә баса-баса гына атлады ул. Аяклары йомшак, тантаналы рәхәтлектән иркәләнде. Нәзек кер баулары калынайып, яңа ел гирлянсына охшап калган. Аппак агач ботаклары юанайып киткән иде. Авылда кышның да үз яңы шул. Юнус аның хәлен белештереп кирип чыгып йөрде. Кичкенә тәрәзәдән сүрән генә яктылык төшкән төссез аулак мунчада чибәр хатынын кочагына алып иреннәреннән үпте. Сабынлы куллары белән хатын да иренең битләреннән сыпырды. Икенче әйләнеп керүендә хатыны ике кулы белән мунча идәнен сыпыра иде. Ире кергәч тә күтәрелеп карамады. Югалттым бугай, диде ул еларга җитешеп. Нәрсәне? Балдакны югалттым. Шылтырап шунда гына төшеп киткәндәй тоелды. Борчылма бердә, табарбыз. Юнус үзе дә идәнгә иелде. Су ләгәннәрен күчерде, чүмечләрне урыныннан кузгатты. Эзли-эзли тәмам күздән язгандай тоелды. Ләүкә асларына кирип китте, идән ярыкларын актарды. Балдак табылмады. Ул турайып басты да хатынын кычып алды. Димәк, язмаган, дип куйды. Әйдә, борчылма, яңасын алырбыз. Әниләргә әйтмә инде, белми калсалар яхшырак булыр. Килештек, диде ир, хатынын яңа кычагына сыйындырып. Алар югалту каршында икесе дә чарасыз иде. Югалырга дигән югала икән инде ул. Әтием, аның бәлки аш исе киләдер. Әйдә, ипи ваклап бирик әле без аңа. Кызым, бираздан тукталып ял итеп алырбыз. Шунда ашатырбыз без аны. Аз гына түз, яме. Кыз ризалашуын белгертеп башын селкеде. Ир тагын уйларына бирелде. Шуннан чып-чын тормыш башланып китте. Бик озак эзли торгач, бер тулай торактан вакытлыча туру өчен фатир таптылар. 9 квадрат метрлы гына булса да, эштән соң кайтып ятарга агач башлы бер караваты, утыра башарга стәл урындыклары бар иде. Түгәрәк тормыш, мәхәббәт бар иде кебек. Тик акча кирәк иде. Әйдә минем балдакны ломбардка тапшырыйк. Барыбер ялгызы шкафта яман сулап тик ята, диде ир бер көнне. Хатын біраз уйларына батып, тәрәзәгә төбәлеп торса да, килеште. Акчасын сиенә тоттылар. Хәер, кире барып алырга исә яна мөмкинлекләре булмады. Шул кие ике балдактан берәү дә калмады. Димәк, язмаган, дип юатты ир үзен. Тик акча һаман кирәк иде. Күбрәк кирәк иде. Хатынының күз карашы аңа табын янында үтергеч тәэсир ясый. Ул үзен убыр авыздай хис итә иде. Әйе, белә, дулап түшәмнән туфрак куя торган хатын түгел инде ул түгелен. Әйтәсен карашлары белән генә әйтә. Акчалы эш эзләргә. Ир бу сүзләрне атна буена, айлар буена кабатлады. Тик эше бар, акчасы гаиләне нибары шушы халәттә яшәтерлек кенә иде. Бер көнне ир
Ирек пәрвәр күңеленә юаныч булырлык эш тапып кайтты. Бер шәхси оешмаданы дальнобойщик итеп алабыз диделәр. Әлбәттә, беренче чиратта акчасы кызыктырды. Чөнки моннан да төшемдерәк эшне ул күпме эзләсә дә таба алмас иде. Димәк, өйдә торырга язмаган, диде дә озын КамАЗга прицеп тагып, товар тияп, Себер якларына чыгып китте. Көн барды, төн барды ул, атналар барды. Алда тәрәзәләр һәм юллар иде. Тәрәзә һәм юллар аның бөтен тормышы иде. Тормышының мәгънәсе иде. Эш җанлы күңелен басу өчен дә акча кирәк иде шул. Хатыны каршында үзен ир зат итеп санар өчен бердән бер юл шушыдыр мөгаен. Әтием, күгәрченнең дә, минем дә ашыйсым килә. Ир сискәнеп китте. Күпме киләсең ул шулай уйларга бирелеп. Гомеренә бер тапкыр кызын олы юлга алып чыгып китте дә, игътибарын уйларына юнәлтеп, һаман үзе турында гына кайгыртып бара түгелме? Ир машинаны юл читенәрәк чыгарып, тормозга басты. Кыз машинадан сикереп төште дә күгәрченне чиремгә куйды. Күгәрчен сыңар канатын җилпеп карады. Шалмады. Аннан башын бер якка борып, сыңар күзен кызга төбәде. Калдырмагыз мине дип әйтә ул, әтием. Калдырмыйбыз дип әйт, кызым. Син дә жәллисең аны, әтием. Жәллим, кызым, жәллим. Ир чиремгә җәймә җәйде. Юлда ашарга алган тәм-томнарны чыгарып тезде. Кыз ипи янчыгын шишеп, кыш алдына ипи балчыклары салды. Күгәрчен сыңар күзе белән ризык эзләп бер якка иелгән саен чиремгә тәгәрәп китә. Аннан торып, янә балчыкларны чукыштыра иде. Кызы янәшәсендә булу ирнең үзенә дә куәт кертеп җибәргәндәй тоелды. Күңеле тагын да нечкәреп китте. Көн шалтаяз, күкләр шундый биек, анда берән-сәрән генә ак болытлар йөзә иде. Ул кызына тутыкмас термостан чәй салып бирде. Кулына сникерс конфеты тоттырды. Тик кыз чәйен бер генә йотып куйды да, һаман күгәрчен тирәсендә кайнашты. Әле учларына сыйындырып күкрәгенә кысты, әле чиремгә төшерде. Кыбырсык, усак яфрагы булдың инде тәмам, кызым, дип елмайды әтисе, аның башыннан сыйпап. Әйдәле, чәйеңне эч тә, аннан кузгалабыз. Ул үзен яңа гына әти булган кешедәй хис итте. Менә ничек рәхәт икән ул үз балаңны тиргәп алулары. Хәер, тиргәү дә түгел инде, әтилекне сиздереп эндәшү генә. Аерылышканга да 3, юк, 4 ел икән бит инде. Күп нәрсәләр онтылган дип уйлап куйды ир. Алар янә җиңел машинага кереп утырдылар. Янә кузгалып киттеләр. Күгәрчен рәхмәт әйтергә теләпме, кызның кулын чукып алды. Кыз ай дип кычкырып җибәрде. Әтисе көлде. Яратты бу сине, кызым, диде. Кыз да әтисенә кушылды. Машиначы шат авазларга күмелде. Күгәрчен дә гөлдер-гөлдер-гөлдерәп куйды. Аннан янә тынлык урнашты. Машина үз юлы белән җилдерде. Ир гүя үз юлы белән китте. Яратам. Һаман яратам бит.
мәхәббәтне юк дигән булалар. Бар икән шул ул, бар. Юк исә онтырлык вакыт үткән бит инде. Ә мин һаман ерактагы бәхетемнең шәүләсе белән яшәп ятам түгелме? Ул аның шәмдәй төз гәүдәсен күз алдыннан үткәрде. Очкындай карашлары белән очрашкандай булды. Югыйсә шул озын юлларда кемнәр генә очрамадымы? Акча хакына, җанын яки тәнен сатарга дип, юл чатына чыгучыларның күплегенә дә ияләште. Саталар, сатылалар, дип уйлады ул. Мәхәббәтне дә, гаиләне дә, балаларны да акчага саталар. Шунсы сәер. Җир йөзендә сатылмый торган бер нәрсә дә юк ахырсы. Һәммәсе сатыла. Бер белдерүсез дә сатыла. Шул мәлданың кинәт бөтен тәне курылгандай булды. Үзе дә якыннарын, дөресрәге гаиләсен сатты түгелме соң ул? Акчага алмаштырды бугай. Аракыга сатты. Әллә хатыны аңламадымы? Сабырлыгы җитмәдеме? Хатын-кыз бик сәер зат бит ул. Акчалы да буласы килә. Мал табучының үзен иркәләп, янында гына торуын да тели. Тик тормыш таләпләре нигәдер гел башкачарак шул. Бу нисбәттән ирнең дә үз кануннары барлыкка килде. Ират акча табарга, ә хатын-кыз һәммәсенә сабырлык күрсәтергә тиеш. Ә сабырлыгы сынса, ансын ирнең уйлысы килмәй иде. Ул сыңар күзле күгәрченгә карап алды. Кыш кызының итәгенә йомарланып утырган да, сыңар төрткө күзен йомып йокыга талган. Сыңар канатлы, сыңар күзле булса да, күңеле катмаган. Аңа да наз кирәк күрәсең. Әтием, әйт әле, син күгәрченне яратасыңмы? Яратам. Син аңа кетикет алып кайтырсыңмы? Аны мәчеләр генә ашый бит, кызым. Алайса ипи ваклап бирербез. Сабырлык булса булыр икән кышта да, дип уйлады ир. Хәер, яшьлегендә ул да илгәзәк хисләрен йөгәнли алмагандыр. Хәзер генә сыңар канатсыз, күзсез калгач кына шундыйга әверелгәндер. Сабыр итә белмәде шул хатыны да. Югыйсә яшьлек җүләрлеге аркасында бөтенесе. Ә яшьлек ялгыша. Ялгышырга яшьлеккә куш инде син. Арыдыңмы, кызым? Кыз карашын күгәрченнән кубарып, бармагын иреннәренә тидереп, әтисенә борылды. Йоклый ул, әтием. Ә синең йоклыйсың килмиме соң, кызым? Килә дә, аннан күгәрчен итәгемнән йыгылып төшәр бит. Икенче канаты да имгәнер. Мин түзәрмен, әтием. Багалмам минем, кызым. Ир елмайып, сыңар кулы белән кызының чәчләреннән сыйпады. Ничекләр сабыр бу бала. Әнисенә охшамаган. Ничкә күңелле. Кайлардан килгәндер аңа ничкә күңел. Шәһәрдә туып үскән бала бит ул, йолдыз санап үсми югыйсә. Чәчәкләрнең исе барлыгында белми, төсләренә дә ушы китмей, аларны күрми дә диярлек. Шәһәр төтене эченнән ничек йолдыз күренсен ди инде. Димәк,
үземә охшаган, кан тартадыр шул. Бу сүзләрне ул әлбәттә кычкырып әйтмәде. Хатыны ерак юллардан озак чакрымнар аша үтеп кайтуын бер дә сөенеп көтеп тормады кебек. Кем белә, әллә көткәндер дә, көтеп кенә бетерә алмагандыр. Турыдан-туры өйгә кайтып керә алмады шул. Бу хәлне гадәткә әверелдерде. Хәер, ул эшләгән оешманың гадәти тәртибе шундый иде. Оешма ишеге төбендә рейстан кайтып төшүчеләрне карга көтүдәй бердәм каршы алучылар күп булды. Дуслар инде. Авызлары колакта, колаклары еракта иде. Ир шул мезгелләрне күзаллап, үз алдына елмаеп куйды. Машина оешма ишеге төбенә якынлашуга, төркем тәмәкеләрен җиргә ташлап, шуны аяклары белән изә-изә шаулаша башлый һәм борчаклардай сибелеп китә. Аннан кабат бер әйләнә булып кысыла иде. Ир беренче мәртәбә рейстан кайтуга шуңа төшенде. Мунчалар ягылган, тавыгын савытын дигәндәй сумкага тутырып чыгасың да, шушы төркемгә иярәсең. Һәм ул иярде. Кайнар ләүкәләрдә җебеп, ял итеп, нерв күзәнәкләрен тәртипкә китерергә кирәк, диделәр чөнки дуслары. Бәлки, кирәктер дә, дип кабатлады ир. Ул бу мәлдә дусларының тәкъдимен кире кагарлык халәттә түгел, артык арыган иде шул. Ул хатынының төннәр буена керфек какмый чыгуын да белә. Менә кайтыр дип көтүен дә белми түгел. Тик озын юлларны һич тоткарлыксыз үтеп була. Хатынын уйлаган мәлдә кыштай очып барганын үзе дә сизми кала. Ә кайтып җиткәч, кыенрак. Сине көтмәй ул. Хатын-кыз акча көтә, диләр аңа дуслары. Ирнең сүз узайтасы килми, сабыр гына төркемгә иярә. Теге дөньяда сират күпере ашада үтәсе бар. Кылдан нечкә диләр аны. Хатын янына кайту сират янында пүчтәк кенә ул, дип көлделәр төркемдәшләре. Кайтабыз бит әле барыбыз да. Ыек башларын табып кия алмый торган ир затларының бу рәвешле хатыннарын санга сукмый сөйләшүе кайчаганың ачуын да кабырта. Йөзләренә берне кундырасы да килеп китә. Тик ниндидер көч аны үзенә буйсындырып тотып кала. Ул үзе былай ук түгел бит әле югыйсә. Еш кына ялт иттереп идәндәге паласларның тузанын суыртып куя. Аяк киемнәрен кремлап, караштырып кына тора. Ни бары бер көнгә сыңлабрак кайта ул. Бөтен гөнаһысы менә шушы. Ни бары бер көнгә. Бусагадан атлап керүе була, хатынының күз яшьләре тәгәрәп төшә. Ул күз яшьләренә бик ышана, хәтта курка да. Хатын-кыз ул күз яшьләр аша теләсә нинди ялганга ышандырала. Хатын-кызның бу хәйләсенә бер генә иратның да төшенгәне юк әле, диләр дуслары. Белеп әйтәләрме алар моны, юкмы? Нигәдер күз яшьләрен сөртәсе килеп үрелгән кулларын ул шушы җөмләләрне хәтерләп кире төшерә. Алар да хаклыдыр дип уйлый. Әлбәттә, ир бераз кызмача була. Әлбәттә, яныннан да саф хуш хисләр генә аңкып тормый. Мин сине үз гомеремә бер генә кем булса да аек күрә алырмын икән, юкмы? Ди хатыны. Ир аптырап китә. Хатынының күзләренә карап тора. Ничек инде? Айлар буена юлларда йөрепме? Дип фикер йөртә. Юлда исереп йөрү мөмкинме?
ayık kiyinşeden indigine hallerge yoluqmısın. Senin ayık şağını көрерmi мекен бірер, деп қабатлай хатыны. Көрмәссің, сейіклім. Ансын, юллар көрді. Алар шахид, дейіл. Bir тамшыда ақланасы келмеше. Минем айлар бойына арақы түгел, шәйді іш алмаған шақларым көбірек. Ансын ол білерге де тілемей, деп үртәлі өз іштәңгіне. Хатыны аның сайын ярсый. Алкаш бетсин. Алкаш. Алкаш білән өткен ғұмырым жыл. Деп сулқылдай міндәріне өп қаплана. Әтием, сен күгәршінні сағынырсың ма? Сағынырмын, қызым. Сен біздің янға келерсің ма? Келермін, қызым. Аннары біздің білән яшәрсің ма? Білмем, қызым. Бала көзләрін тутырып әтисіне қарап тұра. Неше күшлі бит ул минем әтием, деп ойлай болса керек. Машина біле қапланғанда да бір жарақатланған жері болмады бит. Қорқып біраз илап алдын далуын. Әтисе янашасында ул мұғайын бүтінләй қорықмасқа да ираныр идәлі. Бір тапқыр ул шулай бір күнге генә түгел, 2 күнгә сыңлап қайтты. Қорқып қына иртүк үй ишеген ашып кірді. Гадәттәгечә шыпырт қына «Қызым», деп эндәште. Шулай эндәшкәндә кызы кай арада уяна, йөгереп килеп муйныннан ук кычып ала торган иде. Ә ул аны күтәргән кийинчә битләреннән үбә-үбә иснәде. Ай, татлы иде сабыйының исе. Дөньядагы бер генә искә дә алыштырышлы түгел иде шул. Тик бу юлы тавыштан ишетелмәде. «Қызым», деп қабатлады ул генә аяк киемнәрен сала-сала. Өйдә тынлык хуҗа иде. Ир курткасын салып та тормышы түр якка үтте. Йокы бүлмәсенә кереп әйләнде. Шизаты күренмәде. Аптырап хатынының кесә телефонына басты. «Сез кайдасың?» деп сорады ул карлыккан тавышын кичәйтә төшеп. «Киттек без», диде хатыны. «Кайда киттегез?» «Ансы мөһим түгел. Бөтенләйгә киттек. Оныт син безне. Юк дип сана». Ир ни дияргә дә белмичә тәмам аптырап калды. Кинәт бөтен тәне калтырана башлады. Ничек була инде бу? Хатын телефонын сөндерде. Кичен аны кабат дуслары эзләп тапты. Подъезд баскычына чүмәшеп, ярты төнгәчә сыра чимерделәр. Йокылы уяулы көннәр шулай бер-бер артлы агып китә торды. Яна юлга кузгалырга вакыт җитте. Һәр киткәнендә ул мондый хәлләрне башка кабатламам. Хатыным белә кызымны рәнҗетмәм дип антлар ичә. Бу рейстан исән-аман кайтсам, тормышымны өр-яңадан башлармын дип үз-үзенә сүз бирә иде. Инде менә җанын әрнүле хисләр бетереп алды. Нишләдем мин? Нишләдем? Дип үкенечле газаплар эчендә адашып калды. Югалтулар бик тиз икән ул, дип киенде. Инде менә шактый гомерләр үтсә дә, хатыны бер генә җөмлә белән җавап кайтара. Бер киселгән икмәк кире ябышмый матурым, ди. Иргә нигәдер ябышыр кебек тоела. Чөнки ул юлларда төрле кешеләр белән очраша.
Бүтүнесе белән дә гаилә хәлләре турында сөйләшә. Бар шундай очраклар, ябышкан очраклар бар. Кемнәрдер 10 елдан соң яңадан кушылган. Үз каныбыз дип куаныша аныкларын үстереп яталар. Кемнәрдер 6-7 елдан соң. Ирнең дә менә шундый язмышка ышанасы килә. Үзенә шушы тәкъдирне юрап яши. Бер генә хатын-кыз затына да күңеле ятмый шул аның. Күз алдына һаман үз хатыны килеп баса. Кызы елмаеп карап тора. Инде аны хәзер оешма ишеге төбендә көтеп торучылар да юк. Күбесен эштән җибәрделәр, кайберсе башка оешмага күченде. Хәзер инде ул үзе дә яшьлек юләрлеге белән яшәми, тормышка ачыграк күз белән карарга тырыша. Чөнки бик тә ераклашкан бәхтен кире кайтарасы килә. Тик Әтием, әйт әле, син ак кышны жәллисеңме? Күгәрченне дип әйт, кызым. Ак күгәрченне. Жәллим, кызым. Әмине, ир аптырап кызына карап алды. Әмине, дип кабатлады бала. Синең бит канатың сынмаган, кызым. Диде ир. Кыз авызын бүселдерде. Ир үзе әйткән сүздән үзе куркып куйды. Хәер, минем баламда сыңар канатлы түгелмесең? Үзем дә сыңар канат белән очарга талпынып ятам түгелмесең? Хатыным да сыңар канатына ышанып күкләр катына җитәргә омтыламы? Тик сыңар канат белән кайларга барып булсын соң? Ул монысын беләм икән. Аның күз каршыннан сыңар күзле кешеләр үтеп китте. Кызы, хатыны, авылда сугыштан сыңар күз белән кайтучы картлар бар иде ул үскәндә. Нигәдер шуларны исенә төшерде. Ул күзләрдән тетрәндергеч тирән фаҗига карап тора иде бит. Әтием, даваласак, ул оча алачакмы? Белмим, кызым. Әнием беләме? Мөгаен беләдер. Әниең врач бит, кызым. Ул очсын иде, әтием. Очсын иде. Ир башын борып, ак күгәрченгә күз төшереп алды. Ул сынык канатын салындырып, борынын кызының итәгенә төртеп, тирән йокыга талган иде. Юлларны ята машина алга чаба. Ярата шул бу юлларны. Аларсыз 1 минутта яши алмас кебек тоела. Шуларны яраттырган өчен хатынына ул рәхмәтләр укый бара. Әгәр башка кәсепкә керешкән булсам дип, үз-үзенә сорау биреп караганда да бөтен тәне калтырап китә. Кирәкми икән шул аңа башка кәсеп. Тик аның очасы килә. Сыңар канат белән талпынып тору шуга керми икән шул. Очар өчен кешеләргә дә 2 канатлы булу кирәк икән. Ир моннан 6-7 ел элек кызына сыйынып утырган кышны хәтерендә яңартып, юксыну иермәс эчендә калды. Кайларда икән ул кыш хәзер? Аны давалаган иде бит хатыны. Һәм кызы белән икәүләп алар кышны иренең үзенә китергәннәр иде. Кыш
подъезд төбенә чыккач, көнбагыш чүпләде, кызы белән бергә бер атналап кунак булды. Кайдан алып кайтсагыз, шунда илтеп куегыз, диде хатыны. Ир рейска киткәндә машина кабинасына йомшак сөлге җәеп, кышны чыгарып утыртты. Кызы йылы-йылы кул булгап калды. Ир аны нәкъ үзләре алып кайткан җиргә төшереп калдырды. Кыш канатларын җилпеп торды да, әйләнә ясый һавага күтәрелде һәм ерактагы кышлар төркеменә таба очып китте. Ир рейстан 1-2 көндә үк әйләнде. Машинасы белән йорт ишек алдына килеп туктады. Подъезд ишеге төбендә бирешеп утырган ак күгәрченне күреп, имәнеп китте. Кыш ерак чакрымнар үтеп, кире әйләнеп кайткан иде. Сыңар күзле күгәрчен башын як-якка борып, һаман кызны эзләде. Ир шул көн үк аны кызына илтә китте. Кышларга да җан җылысы кирәк икән шул. Инде күпме еллар узган моңа. Ул юллардан кайтып төшүгә башлап кызына шалтырата. Тегесенең юньләп аралашасы да килми кебек. Хатыннан нигә ул минем белән кирле-мырлы сөйләшә дип сорый. Минем белән дә шулай сөйләшә ул. Үсмерлек чорына керде кызың, ди тегесе. Әти юклык менә нишләтә дип уйлыйр. Бу юлысы кайтам да соңгы кабат һәммәсен әйтеп салам. Нигә син үзеңне генә уйлыйсың? Бала бит, икебезнеке дә. Киселгән икмәк ябышмый имеш. Бала хакына булса да ябышсын иде бит. Аннан мин сине генә яратам. Бердән-берем. Һаман яратам. Ир карашын уфыкларга төбәде. Еракта оя кышлар төркеме очып бара иде. Кышларның да япа-ялгыз очасылары килмидер шул. Сез язучы Фирүзә Җамалетдинованың «Яралы күгәрчен» дигән хикәясен тыңладыгыз. Әсәрне Татарстанның халык артисты Тәлгать Хаматшин укыды. Тапшыруның тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Рамил Хидиятулла, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Әдәбиятыбыз сәхифәләре дигән циклдан чираттагы тапшыруыбыз шушының белән тәмам.